очрашуны билгеләүнең сәбәбе Татарстан Республикасында игълан ителгән әдәбият елы булгандыр мөгаен. Һәрберебезгә билгеле мәдәният елыннан соң әдәбият елы башланып китте. Шундай бай язма әдәбиятка ия булган халыклар дөньяда бик сирәк. Шуңа күрә без бик горурлана алабыз. Горурланырга тиеш. Һәм менә шул әдәбиятның 1000 ярым еллык әдәбиятның зур гына өлеше ислам дине белән бәйле. Без беләбез, безнең булгар бабаларыбыз ислам динен рәсми рәвештә 922 елда кабул иттеләр. Менә 10 елдан алып 20 гасыр башына кадәр булган әдәбият ул дини әдәбият дип әйтсәк була. Әлбәттә, каләмгә тотынган кеше, каләм дигән сүз бит ул Коръән сүзе, каләм сүз дигән сүз Аллаһның каләме. Үз динеңне белмәгәч, бүтән диннәрне белмәгәч, син нинди бөек әсәр яза алырсың икән? Яки борынгыдан тарихыбызны борынгыдан, әдәбиятыбызны борынгыдан белмәгән мулла нинди вагаз укыр иде икән? Үзләренең мөселманнарына, мәчеткә килгән кешегә. Коръәннең фәлсәфәсен ничек аңлата алыр икән ул име татар әдәбиятын борынгыдан белмәгән мулла? Бик күп проблемалар монда. Бу очракта әдәбият белән дин, инаныч бергә кушылырга тиеш. Менә бу беренче адым. Ярый әле борынгы әйтгәндә 50-60 ел элек яшәгән безнең язучыларыбыз мәдрәсә бетергәннәр иде, алар динне яхшы беләләр иде. Без менә Совет чорында тәрбияләнгәннәр бит, диннән аерылдык, инде якынайырга вакыт. Мин хуплыйм диния нәзарәтенең яшьләр белән һәм әдәбият сәнгать кешеләре белән эшләүенең нәтиҗәле булуына мин бик нык ышанам.